Кішкене вақытта артист болуға қияланғанда бұлай бұлар демеген. Мен болсам, салауат білен күн сайын көрішір. Аның пішірақ еқлары бар. Мына шул пішірағын шетірған кіші болса, мен жырлап қына үйререйм. Мен тек кіші болып қаларға тырышасы келе. Әйтейін, қолымнан іш келмей менім деген. Бір ара Элвин Грей бүтінісі білен соғыша башлады. Әйдәрі? Шәбір шекілі қайтырып тұрайын. Тоқталі, біз бетіне қырықта. Тыңлар бұлсаңдың ажырымны Жүрма тұрып ерсін біздің ұрандарда Тыңлар бұлсаңдың ажырымны Сәлам милләт, мен Әбри Хабриев, хамсыз ТНВ Татарша социаль шелтерлерінде Әсин тапшыруының шираттағы шығарылышын қарайсыз. Һәм бізде бүгін қонақта Татарстанның атқазанған артисті, менің құда Раяз Фасихов. Сәлем құда. Сәлем құда. Хәлләрің нешік соң? Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Менің зарланғанды көрге ештірге ezмасын. Зарланғаның бар мısın ғымымен? Yok, Allah'a şükür, Allah'a şükür. Bir gıybet barsa da Allah'a şükür. En mühimi, ol bütün ese çağırtırıdan, elbette kim bilendir çağırtırsan, meniki müşküllürek bularga mevcuttaki hal ahvaller. Ablay, öz ayağımda turup geldim, şakırdığız, sizin bilen aralaşabız, bağlar isen sağ, ide normalini tanısa gerek. Tamak tokus bütün görülüyüz. Тапшырының есімі Әсин, һәм 3 нұқта. Hər bir turumuz şuşu 2 сөзден башлана, һәм аңған ниндидер бір фикрлер үстәлә, ниндидер бір сүзләр үстәлә, һәр бір турның үзенчәлекле сораулары, үзенчәлекле биремнәре бар. Һәм һәр бір килгән артистыбызга, шәхесебезгә иң беренче бирелә торган соравым. Әсин үзеңне яхшы беләсеңме? Яки яхшы беләм дип уйлыйсыңмы? Дип уйлыйм. Яхшы беләм дип уйлыйсың. Синең белән гастрольләрдә күп тапкырлар очрашкан кеше буларак, синең хәтерең феноменаль. Синең хәтерең бик әйбәт, син бик күп әйберне истә калдырасың. Миңа калса, кирәгендә. Кирәге бик калсын яңа. Шуңа күрә миңа калса бүгенге тапшыру бик кызу үтәр, тиз үтәр, һәр бер сорауга тиз-тиз генә җавап бирерсең дип уйлыйм. Һәм инде озакка сузмыйк. Беренче турга кирип китәбез. Һәм ул Әсин Танадыңмы? Дип атала. Biz сиңа хәзер 4 фотосурәт күрсәтәбез. Әлеге 4 фотосурәт арасында берсе фотошопланган дип әйтик. Әлеге фотосурәтләрдә урнаштырылган шәхесләрнең, синең янәшәңдә басып төшкән кешеләрнең берсенең йөзен алыштырдык. Кем икәнлеген хәзер карарбыз. Әйдә, башлыйк менә шушы фотосурәттән. Син монда Филүс Кахиров белән. Монсы бик дөрес фотосурәт, монсы бернинди фотошопта юк. Без Филүс Фахимович белән Фахимович дип әйтинде татарча. Филүс Фахимович булсын, Фахимович белән, Фахим дип әйтик инде, Фахим улы белән бу зур гына бер шарада без үзебезнең яңа костюмнарыбыз белән мактанабыз. Безгә мотор җырлаган өчен костюм белән киттеләр. Мәдәният министрлыгы костюмнар биргәннәр. Булар бик шундый саллы, кыйбатлы костюмнар. Менә Алла бирсә сыеп карар. Кой микән бу костюмны карарга кирәк. Мин үзем бит галстук киергә җенем сөйми. Минем үземдә яратмыйм. Буны просто киеп төштек инде. Бу Түбән Новгород якларында булмады микән? Хәтерләмим хәзер. Димәк, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы сезгә костюмны Түбән Новгород якларында гына бирә. Юк, без анда чыгыш ясадык. Анда да мин хәтерлим, ул Мәскәүдә дә чыгыш ясадык. Бездә Казанда, Кремльдә, тегендә монда булды инде. Менә бу фотоны кая ясаганын хәтерләмим инде. Менә монда мин карап торам, синең йөзең әйме? Шат Рөстәм Асаев син монда. Безнең бутыйлары охшаган син монда. Минем әле бит хәтерлисеңме, карьера башында 2007 еллар, 6 еллар минем әле шундый озыны фабрикада чыкканда Рөстәм белән без сөйләшәбез. Мин ди урамдан барганда, әнә Раяз Фасихов.
Kilelleri dedi. Oh, tigi qırqazları jırım. Mene uzet. Ağol bit yaxinin tigi kiyik qazlar, kite жылы yakka. Мен де шуны деп мақтайлар деп. Өзіме қабыл етем деп. Менің турында сөйлеген болып шықтылар. Мен айталары, но сен Лев Лещенкодан киім жырламайсың деп менға бір уақыт айтып қоялар. Мен айтам рахмет. Мен саған шунысын айтырған қамын. Әлгі фотосуреттер арасынан фотошоплыланғанын таба алмасаң, сені екі жаза күті. Екі жазаның бірсін өзің сайлайсың да, шунда yazылған жазаларını өтәргә дә зор киләчәк. Гомумән бу турга гына түгел, тапшыруыбыз кысаларында әгәр дә дөрес вариантны бирмисең икән, шушы ике жазаның берсен үтисең була. Ого. Ике сорауга да дөрес җавап бирмисең, икесен дә үтисең инде. Яхшы. Чираттагы фотосурет Новый, Салават Закиевич. Метр белән. Туган көнендә бу безнең традицион, инде менә ничә еллар Салават абый үзенең Салават кубогы деген спортивкасын бүләк итте дә, менә карагыз, миңа да ләкте бу дип атала торган фотосурет. Салават абыйның йөзен бер дә үзгәртмәгәнсез. Шул килер. Шул формада, шул образда. Яхшы. Гомумән Салават абый белән еш күрешәсеңме? Салават абый белән, аның белән еш күрешергә ярамый. Нигә? Аның белән еш аңлатып үтәлме? Нигә еш күрешергә? Миндә начар гадәт бар. Мен булсам, Салават белән көн сайын күрешерим дип утырышам. Миндә начар гадәт бар. Мин биттеге менә кем белән с кем поведешься, от того и наберешься бар бит әле. Менә Салават абый белән ешрак күрсәң начар гадәтләргә өйрәнәсең дип. Ну, юк инде, начар гына дип әйтмим. Гомумән аның влияниесе, ул бит бик влиятельный, ул бит йогынтысы бик көчле Салават абый. Һәм ул без мәсәлән 4-5 кеше утырганда, ул мәсәлән бөтенебезнең игътибарны, ул меңләгән кешеләрнең игътибарын җәлеп итә торган Кашпировский кебек. Анда берничә генә кеше бар. Берсе, мәсәлән, бүгенге көндә Фирдәүс Тимаев, мәсәлән, ул Миланы Кашпировский дип йөртәм, ул менә шулай торып җыйып алып бетерсен. Бас, утыр, ят, кая дип бетерсен, шунда лишитә. Команда биреп лишитә. Һәм Салават абый да шулай менә нитә, шуңа күрә мин андый көчле рухлы кешеләр белән аралашырга яратам, ләкин теге периодлап. Алар әлбәттә мин кичкенә вакытта хыялландым микән аның кырыенда бастырырга булса да. Мин аны теге хәзер теге камера алдында гына түгел, гомумән әйтә торганым. Бер көнне дә әле Камал театрына баргач искә төшердем. Арчада укганда электричка белән килеп, Камал театрында инде утырып карарга урын юк. Ничектер безнең как раз Ранис Сахибуллин хәзер администратор, ул бит тоже безнең Арча колледжны бетергән кеше. Шуның аркылы шунда сөйләшеп сәхнә кырыенда башкачка утырып караганны хәтерләйм. Шул вакытта уйладык микән, Салават абый янда басып торырбыз дип. Аралашырбыз микән? Ул теге ул бит үзе шалтыратты миңа. Мин әле теге туган авылым ресторанында кичләрен барып җырлый торган иде инде. Студент вакытта акча көндез теге филармониядә фольклорный ансамбльләр булганлар. Мин дә эләктем улай берләр алса. Фирдәүс абый миңа җыр язып бирде бит инде. Теге изләмә мине, хәзер без бүтән Ömürler ötken, soң инде икән. Biz моны җырладык, чыгардык та, бер вакыт миңа телефонга шалтырату. Сәлам. Мәйтәм, исәнмесез? Салават абыйым бу. Кайсы Салават абыйым? Ник? Салават абый күп буламы? Мәйтәм, аңладым, теге күргән бар инде, кем уйлаган сиңа? Ну җырлап куйгасы теге җыр, ну җырласы теге җырыңны. Давай мин җырлыйм әле шу җырны дип. Мәйтәм, кайсы Салават абый Siz bitinde oldu. Davay şunun için men seni de konsertlarga çağıram dedi. Ol meni 19 sezon konsertine çağırdı şol vaqtda. Ol meni 2 atna dövründe 14 ming tamaşaçıga şol vaqtda mene күрсәткән. Менә шуннан башланды ул. Мин бүген синең белән утырам. Миңа монда бүген сөйләргә дә кирәк түгел. Без бит синең белән шит кеше түгел. Икебез дә бер тирәдә кайнаган кешеләр. Шуңа күрә сиңа кызык та түгелдер минем белән бүген. Минем бу тарихларны күптән ишеткәнем бар дип әйтәсең. Синең белән аралашу, синең белән кайф сафа кырып үзе бер рәхәт, һәр вакыт күңелле шакыра. Гастрольдә булган юк. Менә сауларга кирәк. Анд гастрольгә чыккан булса, без күрсәтәйек инде күрмәгәннәрне. Кыскасы, монысын кертәрсезме юкмы? Мин белмим. Безнең автобуста гастрольгә йөргәндә карта уйнау инде. Дуракка уйныйбыз без. Теге парга, акчага нигә түгел.
И шунда видим пар уйнаганда ким карта уйный белән инде, анда погон сугышлы уйнайбыз, обязательно погон сугышлы. 6-дан башлана инде ул И 6-дан тузга хәтле менә без ахырдан пикидан белән сугабыз да. И бер вакыт инде даже теге җырлап сөйләшә башлады. Мин китәм, инде китәм уеннан. Иждам хабриде икән дип менә шундый. Бер-беребезгә сигналлар биреп. Шуңа күрә калатларбыз Алла бирсә. Мин дә шулай дим. Шуңа күрә Салават абый белән бик яратам аралашырга, белән нинди генә концертта да булдык, булай да булдык. Гаиләләр белән аның оныклары белән минем балалар хәзер дуслашып шулай аралашабыз. Гаилә дуслары булып биттек. Гомумән мин кичкенә вакытта артист булырга хыяллаганда булай ук булыр димәгән идем. Аллаһу рәхмәт диде бик зур. Чираттагы фотосурәт. Син монда Ландыш Нигъмәтҗанова белән. Йо, монда Ландыш түгел, монда Гүзәл Уразова булырга тиеш. Монда Гүзәл Уразова булырга тиеш. Менә фотошоп. Нишләп мин Ландыш Нигъмәтҗанованы күрәм? Ну, менә фотошопыбыз как раз шушы. Шушы дип уйлыйсың инде, Уйламыйм, беләм. Беләсең. Кайда төшкән фотосурәт балайса? Бу Парпир ресторан кырыйында булырга тиеш. Казанда. Казанда. Яхшы. Узакка сузылып тормый. Чираттагысы, миңа калса тарихи фотосурәтләрнең берседер. Бу Минтимер Шәрипович белән әле бер көнне дә күрештек, бер чарада гадәттәгечә безнең мәйтәм рәхәт шушы матур тормышта яшәгәнебезгә мәйтәм Минтимер Шәрипович, без сезгә бик зур рәхмәт. Шул вакытта мәйтәм күпме эшләр эшләп безне бүген көндә менә без йөреп торгач беләбез бит, бүтән регионнар ничек тә Татарстан шәһәр. Без гел рәхмәт әйтәбез. Без чагыштыра алабыз. Без гел рәхмәт әйтәм. Әйтик тә ул не, ну без эшләмәсәк кем эшли? Менә без үзебез эшләмәсәк безнең өчен ди, Мәскәүдән килеп, менә кайдан килеп бүтән кеше эшләми өчен ди. Шуңа күрә бу уңыш бәйрәмендә, бу фотосурәт уңыш бәйрәмендә ничә ел элек икәнен хәтерләмим. Гомумән Минтимер Шәрипович ул беренчеләрдән булып канат куеп 2006 елны мин фабрикадан соң без бер күрешкәндә әйткән иде шулай. Мин әйтәм, минем өчен тарихи вакыйга бу Минтимер Шәрипович сезнең каршында җырлау. Энем әле әйтеп булмый, кем өчен тарихи вакыйгадыр, синең киләчәгең матур булырга тиеш дип шулай. Ул вообще кешегә канат куя белә. Менә без редакторларыбыз да син шушы фотосурәт астына язып куйган цитатыңны әзерләгәннәр. Бабайыбыз белән шәхсән таныш булуыма нык горурланам. Әле мин беренче адымнарымны атлаганда, каушап кына сәхнәгә чыгарга торганда, килеп әйткән сүзләрегез әле дә исемдә. Бүгенге көннәрдә дә дулкынланган чакларда шул сүзләрне искә төшерәм. Шушы син әйткән сүзләрне инде ул. Шул моментта мин бик теге каушап нитеп маташканда, ул шулай килеп, менә ул аны бит күргәч тынычланасың. Менә ничектер Минтимер Шәрипович ул танышлык белән. Мин аны ул бит инде менә шуның хәтле җайлап кына килә ул. Резки ниләр ясамыйча гына матур дип кенә матур гына әйтеп нитә дә тынычлансаң да, бу елда сөйләшкәндә мин бит инде мин әйтәм оныткандыр инде, белмидер кая җырчылар бит инде күп шакырып алып китереп, кара ничек синең хәлләр, мин бит сине ничә еллар тыңлыйм, бик яратам бит җырлаганыңны. Гел туган көннәргә чакырам ди. Чынлап та мин елда булырга тырышам аның туган көндә. Тавышың ди ачылып кына бара кебек ди. Бер юлы нидә ТНВда нидә тапшыруя җырлый гали булдым икән. Җырлый галинең ниндидер бер форматында без Зөфәр Билалов белән катнаштык та, анда шулай ярыш кебегрәк юлыймы, и Зөфәр абый җиңеп чыкты инде. Билгеле дип әйтергә кирәк. Шуннан тоже бер күрештек тә, Минтимер Шәрипович әйтә, син әле җырчы гына түгел, син уста политикта икән, молодец дип әйтә. Мин бит әйтә алмыйм, бит теге махсус җиңелдем дип әйтә алмыйм бит инде. Зөфәр абый Билалов, мин анда нәрсә дип әйтергә дә беләсеңме? Инде дип әйтеп тормыйм инде. Юк әйтәм, чынлап мине дә кызык шул. Парламентер кебек булгансың инде син монда. Юк, мин бу жердә мин политика белән шөгыльләнә белмәдем кызганычка каршы.
Бір КВН командасының бір номері бар бит әлі. Уездный город командасының бір ир ат ішіне ташлайды енді. Ішуші достары білен қабаттан ұшыраша. Аяқ келуші ұшыраша енді. Достары сұры, міне бұл яңа фазыңда нендей минуслар барсың дейді. Сұрағаш, политиканы аңламай баштадым деп айтты дегесі. Уже келіп политиканы аңламай бір қалетке кірге керек. Шыбет әзірек дейсе, саясетке кіріп кейте, міне мен бұлай ішлерім, тегедейдер. Hər біріміз дүнияны көтәрірі егеді. Бірақ Исия Бадретдинованың бір әңгәмәсінде шушындай сөздер яңғыраған. Татар эстрадасында тілейсіңме, тіләмейсіңме, бүтінісі де конкурентлар деген Исия. Келішесің ме бұл фикір білен? No, әкерде сен эстрада деп әйтмәсің, мен шоу-бизнесінде әйе болып шығайынды. Эстрада шоу-бизнес бітін? Шоу-бизнесінде халық үшін әйтілген... Yok, шоу-бизнесте эстрада ғанаты көп бітін. Анда театрда, нейді... Бүтінісі конкурент деп... Шулайынды, әгерде базар бүні сәбетлері бойынша қарайбыз екен, шоу-бизнес бойынша біз барымызда конкурент. Мен де сен конкурент болып шығам. Олар, екі оператор бір-бірсіне конкурент. Юнәлішін қарасаң енді, Теге ақша табыш артынан қуып, әгерде ішлей башлайсың екен, мені прям жинсіз ғанып, прям яқшы етіп, анда миллионларыны тығып, шуннан 3 миллион аласып келіп, бизнес біле шығыларасың екен, әлбәтті алар сен конкурент. Анда енді башлана тегесі, мұнда концерт қойғансың, анда братнада мен концерт қоям. Нишап алай қойдың, айда мұнда, аның баран шындай моментлары, менің шуңа көрәді бек көп яғы білән келішіп бітмей тұрған. Мен шуңа көрәді енді бек артық әләне гастроль, өзімнің концертлары білән неше бермесін дегенде де, міне шул аның пішірақ еқлары бар. Міне шул пішірағын шетірған кіші болса, мен жырлап қына еререйм, мен тек кіші болып қаларға тырышасы келе. Шоңа көрі әлігі кішкене нюанслар білән шығылдарына башысы келмей. Үш ол, ялқаулық та бардыр енді, сөзім де жоқ, мен өзім бек әлі тырыш кіші деп әйтіп отырмасайым. Алшырашқан біз бетінде еке бірге. Ол талпынып, міне мен апрель марттыларда шығып кірдім район өзетлеріне. Әзірек кіна қорарға халыққа керек ме екен? Менің концерт, менің мәселе жылы мен бек қонақланып қайттым. Артистлар арасында достық бар ма? Ришат Фазли Ахметовның бетінде мен фразаларын жеп бара. Ол беттігі Конфуций кебек нешектер әйтіп қоя бетеме. Шының қатылы... Аның афоризмлары бек көп. Аның афоризмлары қамы оларны шәшіп қояды мұна шылай сенен жей бітірге тейір. Аңламаған тамашашыларымыз үшін айтамыз, Ришат өзіншәліклі формада белгілі бір фикір жеткірі. Ләкин әлігі фикірінді толысынша аңлап бітірі үшін, ол пазылны жиырға керек. Жей бітірге керек. Мәселен, ол айтты. Ләкин ол фикірлер яңғырашы білән бек қызық. Аның бүтінісінде мұнда айты бітір болмай, аның тәгі қызығы бар, қызғанышы бар, кімдір аны тәгі бұл бетінде сөздергіне тәгі тізіліші deyip, олай түгі. Мәселен, ол айтты, артистлар арасында дуслық yok, артистны дуслары көтері. Мәлі, нешек аңларға деген сен мұна, Мәселен, аның тәгі көшкеш, мен әнінде өзіншәлі қызық кіші ол. Вот талантлы кіші дәгіне бұл ал. Андай нәрсе, мәселен, ол тәгі яратмасаң, әйді яратма деген жыр алдынан халыққа подводка ясы бетінде. Мен шул жырлар алдынан әйті, мен әні yazып қойдым бұғай, көңілге бака. Бұлай башлана ол. Яратқан кіші білән яшәрге ауыр, яратмысын екен айрылдашып кейт. Мен аны бір 3 күн ойлап бердім де, мен айтам, нәрсе айтырға тіледі бұл. Мен әлі жырлар шыққанда халық гіл ойлап отыра яғын бұл сөздер үшін. Мен ақырдарақ жырладым. Яратқан кіші біле яшарға ауыр. Ол бетін, яратмасаң, әйде яратма деп жырлайды. Ол бәлкі теге ялғышты бұғай деп ойлаушылар болды. Яратмаған кіші біле яшарға ауыр, яратмысын екен айрылдашып кет деп әйтесі келгендір бәлкі. Неше опады оны? Яратқан кіші біле яшарға ауыр. Нешлеп? Яратқан кішіге сен құрбан етесің, көбей біріне. Уақытыңны, өзіңні. Мәселен, қойадар барасы келе, әтігі өткен, әйде, бүгін неге барайық енді? Дейсің де, міне, яратқан кіші біле ешіға ауыр шул екен ол. Ләкин ол яратқан кіші.
Яратмыйсың екен, ол сен аның действительно керегі жоқ. Нәрсе үшіндір яшайсың, андай кісілер де бар. Міне шуңа көре Меңа қалса, еллар дуслық бар. Дуслық бар. Еллар узған сайын Ришат Фазли Ахметовның фразалары, афоризмларынан китап бастырушы кіші, аңлатмалы китап бастырушы кіші сен болырсың деп ойлаймын. Ну, аңлатмалы деп, аны просто теге yazып барабыз біз әні, бәлки анары нешіктір шығарырбыз. Бастырға керек. Керек шықса. Шуңа көре, сенің теге бірінші сұрауыңа, бәлки теге кесіп бітіргеннен соң. Артистлар арасында, Аллаға шүкір, дуслық бар. Менің де бар артистлар арасында. Дус артистларым. Кімнен айта аласың? Дус deyip, шын дус артист deyip, кімнен айта аласың? Шын дус артист деп айтып, шын дус кішілер деп айтып. Артистлар арасынан шын дус кіші деп. Mesela İldar Ahmetov, Ayrat İlyasovны, сені, Илнар Сайфиевны, анда қайран, біз дузданы, любой проект, Булат Нигматуллин дейсің. Шоу-бизнеста Марат Мухинларын айтайым, Альберт Зиядиновларны. Біз шуның хатли дузданы, қар кіші вроде бы бір-бірімізге. Филус Кахировтың да, Артур Исламовлар, аларға да любой момент нәрсе білен мұражағат етсем де, біз дус. Біздің теге не жоқ. Илсия еткен бітер. Хочешь не хочешь конкурент, но оны сен аңлайсың, ләкин сен өзіңнің стиліңе тоғыры қалып, өзіңнің юнәлішінде әшлісің екен. И конкурентлар болмаса тоже деградируешься. Конкурент болған сайын әйбәтірек ол, сен өзіңе... Тонуста тұтырға керек. Тонуста сен анда ябығырға қияланасың, менің көбік мәселен, қар душамбы сайын мен ябығырға қиялана баштаймын. Ой, менің де. Мені оларға едіп. Все, міне, понедельник, все, воскресенье, соңғы кесектіге ашап қоясың да. Қайсы душамбы екеніңіне біліп болмай. Все, ерте білер, абитқа қатлы соғыр ашы бересің, андары болмадары бұл. Алай сразу резко ярамай. Тоқталі, біз бетіне 40-та. Анда бір бабай айтты, жігітлер, өткенді ашағыз, кіргенді ашағыз, хан башқалар. Тоқталі, ашап қойып әлі. Бірін шұлып ашама. Бүгінгі әрі енді олды. Шаға көре, нәрсе көре дейсен де, түгілейді, олайды. Ол дуслық, өз стиліңге тоғыры болу. Бір күнігіне шығардық бір Рамиль Асқадуллин. Рамиль Асқадуллин енді yazmaya башлаған деп, бек көп кішілер айткен көбек, болды да матур жырлашып қоя. Ізденерге. Бүгін көп бет информат, мәғлумет көп. Бүтін кіші композитор, бүтін кіші жыр изайтты. Бүтін кіші шағыр? Бір күні оркестр білен жырладым. Яхинның нейін, кие қазлар, ките жылы яққа. Оркестр білен жырладым. Айтам, нешлеп бізде қазір андай композиторлар еқсің ол. Шондай матур сөздер yazушы шағырлар кетіп баралар. Нешлеп бүтін нәрсе неге доңғыр. Шоу-биз. Міне шоңа көре де мен бүтін шоу-биз деп айтмасын теге. Эстрада әлі ол шоу-бизнес мен әлі әзірек ойран бар бір теге. Чектір. Бұлай, сенің үшін ол икісі де бір өй өрті көйлі алайса. Мен шулайрақ деп қарайым. Бәлкі сәңға тірі ол теге. Білмеймін де. Мұны бойынша ойырым сөйлеші башасақ, бүйгі ұзаққа кетірген мүмкін. Яра, бар кесе бітіресіз. Сенекінде кеселер, менекінде кеселер, бүтінісінде кеселер. Бірінші тұрны тамамлайбыз да, екіншісіне көз салайық, ол әсин біләсің ме деп атала? Әсин біләсің ме? Құда, сеңа шираттағы сұрау, дұрыс жауап бермесең, жазалар үстелді. Бұл сұрауға 3 вариант бар. Жауаплар арасынан, шушы 3 вариант арасынан бірсі сайларға керек болашақ. Сенің білән бәйлі сұрақ қорықма. Осы тәртіпті, олайса yüzіңе қарадым да, өлін шеп қойдым. Мен көптен экзамен берген жоқ онда. Имтихан. Татарша сөйлеш. Алма кебек қызарма клибында сен нинди машинада барасың? Ferrari да ма? Ford Mustang ма? Әлі Dodge Challenger ма? Ford Mustang. Қызыл. Башқа машина деп ойлаймын. Ford Mustang. Менің анда текст ашпай. Башқа мен әйттәлігіне сөйледім бе сен, міне кадр артында мен невезение турында. Міне тегілей бола, то башқа кішілерінің клибында көбікті менің машина отыларға тиеші еме. Мен де психология Ford Mustang, то Ford Mustang бұл деп әйттім менің. Отылды ма әлі? Жоқ, аның сценарийсі бойынша шулай бейді. Сценарий бойынша отыларға тиеші.
Мындай кыймматлы машиналарны, кыймматлы ТК маркалы машиналарны көрергә була клипларыңда. Бу нәрсә бу? Машиналарга карата мәхәббәт. Юк, мин яратам. Безнең клиплар мотор бой саллы булырга тиеш. Менә мин бүгенге көндә карыйм да, мин 5 шундый клип төшергәнче лучше берне төшерергә кирәк, саллы мотор булсын ул. Менә кайтып аннары бер 5-10 елдан менә булай булды микән. Шул аранжировка, шул үҗер клипны менә хәзер клип төшерергә торабыз. Анда инде бүтәнрәк формат, анда уже мәсәлән, мин серләрен ачмыйм, анда машина түгел, анда икенчерәк транспорт була, ул тоже экскаватор. Син сразу беләсең. Син анда язылганмы? Кара менә инде. Шуңа күрә Porsche 911 дисең ул шул ук мәсәлән Дубайда төшергәндә анда Ferrari, ак. Ул бит инде теге зәвык өсти. Зәвык хыял. Без бит алмайлары ничә бәл ул нидә хыялда, теге образда, кинода, клипта булса да, теге кай берәүләр әйтә бит инде менә мин нәрсәгә халыкны алдаларга, менә үзенең ничек инде ул бит клип, бит ул бер кичкенә генә фильм. Анда бит әле ул җырда кичкенә генә бер спектакль булырга мөмкин. Шулай бит. Ул үзенең сюжетлениесе булса. Үзенең бит әле ички халәтеңә туры килми бүтән җыр. Шуны аңлатып мин инде саллырак, минем мөмкинчелек бар бердән, Аллаһка шөкер, аны теге акчасы күптер индедән дә түгел, минем дусларым бар, аларда бар ул машина. Шуңа күрә алып торасың син. Менә тегеләре генә Ferrari белән Mustangны без теге арендага алдык, без теге алма кебек. Кызарма, ул үзенчәлекле, анда мультфильм, теге анимация, ул юк әле. Мин теге яңалык кертергә яратам инде ансы. Иң кыйммәтле йөрткән машинаң? Bentley Continental GT булгандыр. Ул не ул спорткар кебек, не ул теге ике урынлы гына теге Audi TT-га охшаган. Өсте ачыла торган. Аннары карарсың интернеттан. Ярар инде икәнлеген. Ну, әкият инде. Үзем рөлдә, Казан урамында бер йөреп килдем, минем дус малай Мәскәүдән кайткан. Теге 307-ле и 177 регион, по-моему, тегендә булакта басып тора, музыка, аны тегендә туктады да берәү Porsche-та. "Чё, жизнь удалась, да?" дигән була. Әйтәм, "Да." Шалкыра. Юк, мин кызыкмадым анда әйбергә. Гомумән беренчедән теге үзеңнең статусыңа карап, икенчедән ул сиңа көчәндерергә тиеш түгел, рәхәт булырга тиеш. Анда мәсәлән машина белән зак йөреп булмый. Шуңа күрә тотам да запарайма, утырам да чыгам да китәм ди. Шестерка. Mercedes. Ике күзле. Ике күзле. Шөгыльләрең бармы? Менә иҗаттан тыш, сәхнәдән тыш ниләр белән шөгыльләнергә яратасың? Җаныңа ләззәт китерә торган, рәхәтлек китерә торган, белмим анда бер рәсем ясыйсыңдыр, бәлкем рәсем кызганча каршы өмөрдә мин даже түгәрәкләр нитә алмыйм, ялмыйм, нормаль итеп. Минем рәсемнән нормаль. Дүртле булды. Küçük üstürüp gene hobby. Min ben yaptırım. Min gamonda onu uzun öğrendim iken deyip de çünkü benim koldan iş kile turgan, менә син булдыра торган кеше. Мин сиңа mesela сокланам, син гаражларның ниләрен үзең ясыйсың, колда белән сварка белән эшлисең, анда эртәбә уштырасың, теге синнән була ул. Мен шулай әкренләп сәхнәдән китәргә тырышам бугай. Мин хәзер Рамазан белән улым белән технологиядан теге булды шундый ниндер бер үзенчәлекле бер укытучыларым бабай гына аларны теге мин мәсәлән лобзик белән эшләргә 7-8 класста өйрәнгәнмендер авылда, мәктәптә, хезмәт дәресендә. Моны булай кул белән күрсәтмә алай. Юк инде, менә лобзик шушындай тимер дага, шунда кичкенә лобзик күрсәтәсеңме? Кул белән эшли торган фанера. Мин рекламный пауза дип әйтәсең. Фанераны кисә куна такталар ясаганнар. Син беләсең, безнең класста, мәктәптә, хезмәт дәресендә электролобзики. Бездә кул белән сезнең алтыка булган. Безнең кул белән лобзик белән кисергә өйрәттеләр дә, менә шулай кисәләр. Бар электролобзик, biz электролобзик белән. Хәзер Рамазан белән менә син күрсәткән примерны кайыр вакыт әйтергә ярата да ул. Сәгать инде мәсәлән 10 төнге 10
Benim bir teknoloji işlenmege, artıkında anda tege bulay su oturgan tege бар бітер ойшық болатын. Екі айы. Мына шуны сарай керек. Чүп кетеміз де цокольный этажда тегін білем. Шақы. Ясарда тұрышып қараймыз, барып шықмай деген. Неше теге не сындыра теге палатнысын сындыра. Шуға көре теге әлбәттә инде біз теге ішке ябыштақ барайыншық ішлейміз инде. Хатırlayayım. Энекеш мәктептен қайтты да, мен ғады сиыршық ясара құштылар. Валла қайты, мен ұтын ярға, кесерге, уатырға жемірерге, ұста, нәседір матуриттіріп ясарға мен қызға шыға қарайды. Мен деші гармонда ойнарға құдай берген жүрек жырлау дегендей. Сузғандыр енді бір сигнал. Короче, бұлған тақталардан шектір, мен мұны нәседір ясадым, мұның ярықларынан тағын бір сиыршық Шып жүрге мүмкіншілік бар бұлай. Шұрны қотлы болар еді. Бізаны запаска білгеніне сылады. Мен мейтем, беріп жібер аларға ярайды. Мейте, екінші күні қайтқан, обайды білесің неше қойды де, бұл үшігіз нөллікті бетті. Екіліне түгілір. Шәй деген, мен бір уақытта да мақтан алды. Мен қолдан ішкелі, мен шулай, мен пинан, мен чиста. Жоқ, мен аңды күшті ұрқызған. Сен толысынша ижад кішісі, сәнғат кішісі. Бұне ол атмаскадыр енді ол. Әйтейін, қолымнан іш келмей менім деген. Жырлаудан башқа ішін іште білмейм мен деген. Микрофоннан башқа құрал тұтқаным жоқ деген. Баян, да ойнарға бау, Талиян, да ойнарға бау. Нервіда. Дәрі әлі үйренірсің, әлі уақыт бар. Пенсияға шыққашы. Жоқ, бір қай барым сен? Үйренесің. Керек болса келіп тұраса үйренесің. Бірнеше алмайсың. Мен шақарда тұр, бізде бетін оғаш ері бетін бітінесі. Оғаш сүрлот ешайсың, қадақ қағасын, ярансын үйрендігін кейсерген. Әміне тош стеноға не білен, перфоратор білен, дүбіл гвоздылар білен, ансана да үйренді. Мен дүбіллеріне өне бітірмейм, мен бабайларша тишікіне ши тығып қоям да, шымда самарез барам да қоям. Рахмет. Дальше. Алға таба кеттік. Үшінші тұрға көшек. Әсен әйткән едің ме деп аталашағы? Әсен әйткән едің ме деп аталашақ шыраттағы тұрыбыз. Құда Раяз мұнда сеңа үш фразы, үш цитаты жеткірішәкмін. Сенің қойшандар әйткән сөзлерің, әңгәмәлерді болырға мүмкін, социал шілтерлерді орнаштырған сөзлерің болырға мүмкін. Үш цитаты яңғырайышақ. Шуларның бірісі сенекі түгіл. Сеңа шуны білірге керек. Жазаларың күті. Білірсің деп ойлайым. Сенің қатырың феноменал, сенің қатырың емет. Мен апаса бұл тұрны біз тез еріп шығырбыз деп ойлайым. Мен чүнкі 10 ел әлік әйткен сөздер білен де келішмеген моментлар бар. Оны текшіріп қарайық. Біріншісі, бұл жырны меңа әбейім үйретіп қалдырған еді. Мен аны бірінші тапқыр Илхам Абый Шакировның 70 яшьлек юбилейында Мәскәүдә Кремль сарайында башқарған едім. Хәзір инде улым да башқара. Нинди жер турында сөз бар? Жүрім атырым ерсен біздің орамларда деген жыр бұл. Мен шынап тауыла қайтып, мені шақырдылар да, шуай сен нинди жырын жырларсың дегеш, мен инде бірер көңілдірек жырын ізледім анан. Әзірек тапталмағанырақ көңілдірек жырын. Бүтінімізде километр ярым жыр-жырласақ, Исән келеш көмім қайтқан көбік бұла ол, әйде көңілі жыры. Әбей шул вақытта олы мен дей жырлағанда дей. Мына шулай, дүртінші жыр етіп дей, мына шулай кіріп кетейім. Жүрім аты ұрып, ерсің біздің. Жырақ көрсет. Тыңлар бұлсаң ғына жырымны, жүрім аты ұрып, ерсің біздің ұрамнарда. Тыңлар бұлсаң ғына жырымны, деп жырлаған. Кішілер болса құлша бұрай. Екінші фраза, екінші айтылған сөзлер. Шәліде мүгіз қойып жіберділер. Рахмат бек зор. Бұл менің фраза түгі. Сен айтқан сөзлер түгі? Точно ма? Точно ма? Менің шәліде болған бар ма екен? Шәліде шау жасағаның да? Қатырлармен. Келгенің да? Тем более мүгіз. Тем более сеңа? Яптық бұл сұрауны. Үшіншісі. Қай вақыт ижад юлымны дұрыс башламағанмын деп ойлайым, ләкин біраз вақыт өткәш, мәхәббәт лирикасы кері өзіне тарта. Бәлки үзгәрішләр кіртірге керектерді. Ләкин әліге енешемді меңа ярдәм ите алырлық продюсер көрінмей, әйдә менә болай эшлик әлі деген тәқдимнәр юк.
Сенің сөздерме бұл? Минем сүзгә ошаган бу. Минем сүзгә ошаган. Әйткәнмен дәдер, бәлки чынлап та мин аны бүген дә әйттем. Бит инде Арттан өтүше юк дейт. Юк, арттан өтүшеләр бар. Менә Берип турады бер иксен. Бүген көндә карасан да уңышлы җырчыларның кырыенда, алар үзләре бик шундый акыллы да. Мәсәлән, шул Гүзәл Уразовны алсак, шул Илсияне алсак, аларның үзләренең ничектер. Ләкин Гүзәлнең янында Илдары дигәндәй, Илсияның янында Гүзәл, һәм башкалар карап торсаң, шундый ничектер тандым барыбер бер кеше кирәк. Чынлап та бу минем сүзләрдер. Мин аны бүген дә килешәм. Һәм өченче турда да бер нинди хатасыз шушы кирәкмәгән, дөресрәге үзеңнеке булмаган фразаны әйтеп бирдең. Бу турда да хатасыз уздырып җибәрдең. Рәхмәт сиңа. Дугаларыңны кылып куй. Без чираттагы турга күчәбез. Чираттагы тур синең өчен десерт дип атала. Десерт сүзен бу очракта куштырнаклар эшеннән кертергә кирәк. Десерт бит инде ахырдан бирелә, иң тәмле мәҗлеснең иң тәмле татлы урынында бирелә. Ләкин безнең десерт бераз гына үзгәрәк. Синең каршыңда менә шушы кичкенә генә кара картон кисәге артында бер сорау, бер бирем язылган. Син хәзер аны ачасың, укыйсың. Ләкин кычкырып укыма, үзең өчен укы. Ачыла. Ачып укы. Әгәр дә бу сорауга җавап бирәсең икән, син бу сорауны укыйсың, камерага кычкырып укыйсың, әйбәт җавап бирәсең. Әгәр дә юк, мин бу сорауга җавап бирмим дисең икән, менә бу капкач астындагы ризыкны ашарга тиеш буласың. Монда теләсә нәрсә булырга мөмкин. Корт, суалчан, шебен, сөяк, гомумән алганда кулинария өлкәсендә кабул ителмәгән әйбер дә булырга мөмкин. Шуңа күрә яхшылап уйла. Әгәр дә җавап бирәсең килсә, сорауны әйтергә кирәк, укырга кирәк, җавап бирергә кирәк. Әгәр дә юк дисә икән, ачабыз да шушындагы әйберне ашарга кирәк булачак сиңа. Әйдә, кыда. Музган тапшыруда беләсеңме, Руслан Кераметдиновта нәрсә чыкты? Тавык тәпи. Ал нитәсе килмәде дә. Ул сорауга җавап бирде. Аннан соң гына ачып күрсәттек без аңа нәрсә икән. Сорау я. Юк, кирип карарсың. Әйдә, уйла. Әгәр дә җавап бирәсең икән, башта сорауны укырга кирәк булачак. Юк, бу сорауга мин гомумән бит андый кеше түгел. Так. Әйдә. Теге шәбен шикелле хәйттереп торып ярамый. 5-тән 1-гә кадәр саныйм. Туктайды, хәзер. Dur. Туктайды, мин бит 2 вариантында карыйм. Ярар инде, мин әлләрсе ашаган кеше. 3. Но бит тегесе дә аның әшәке ризык кебек. Сорау да. 2. Юк, монда ашый торган әйбер дә булырга мөмкин. Ашсы кирәк, кстати. 2. Там нәрсә бар? Хәзер. 1. Әйдә, мин сорауга җавап биреп карыйм. Әйдә, сорауга җавап биреп кара. Сорауны укы. Бу минем күңелдә бик теге кайната торган әйберләрнең берсе, без син белән сөйләштек ишәр бүген. Шоу-бизнесның кайбер менә пычрак моментларын, үзенчәлекләрен күтәреп бетә алмыйм дип. Менә бу тирли яклары. Менә сорау. Синең фикереңчә, татар эстрадасында дешевый пиар, ягъни түбән дәрәҗәдәге пиар белән шөгыльләнүче артистны или күренешне ата дигән сорау. Менә бик минем өчен кызык булды. Мин мәсәлән андый концертларыма кеше күбрәк йөрсен дип, кешегә күбрәк ошарга тырышым дип, теге жәлләтепме яки кара пиар белән нәфрәтләндерепме үземә
тамашашылар жәріп етмесін. Мәселен, Ришат Фазли Ахметов белән Тәтишкі ул мине ташлады, біз айрылдық, тегеләй былай дип бик каты күперделәр дә, аларны аннары ниндидер бер шарада Фирдүс Тимаев дуслаштырды. Әле мин ниткәч бәбиегездә була дип, анда мин әйткәч дип, теге Фирдүсне алар сөйләштереп, менә ул минем өчен бик кызык булды һәм шундый түбән дәрәҗәдәге пиар минемчә бу. Шуңа күрә шоу бизнесында шул ниләр бар инде, ул өйдәгенен тышка чыгара башлыйлар. Андый ситуациялар күп булды. Кайберсенең шын мәгънәсендә мәсәлән булды, ул пиар да булмады. Кайберсе менә бу ясалмалары чынлап та ул мин барбер, мин теге мәсәлән Ришатны да җырчы буларак та хөрмәттем. Ләкин аларның менә бу кыланмышлары дип әйтик. Кыланмышлары менә миңа ошамады. Бу минем шәхсән үземнең фикрем, мин аны курыкмыйча әйтәм. Заманда көлеп йөргәнем, теге бер ара Элвин Грей бөтенесе белән сугыша башлады. Гүзәл Уразова белән анда җыр өчен җылаштылар, сугыштылар җаннарым. Аннары дуслаштылар, аннары аны бөтен дөнья белән көттек инде. Аннары Салават абый белән. Аннан соң дуслаштылар. Аннары Элвин Грей аңа күкәй бүләк итте, Страус күкәй. Күкәй бүләк итте, туган көненә балта алып килеп бирде. Булды инде анда. Нәрсәдер әйтергә теләгән ахырсы дип. Шуңа күрә бәлки бу теге шоу бизнесның кануннарына туры килә. Безнең менталитетка туры килә торган әйбер дип әйтәсең. Безгә бик килми шул. Мин бәлки теге искечә уйлыймдыр инде. Мин шуңа күрә дә шундый гына дәрәҗәдә калганмындыр, бәлки мин теге шундый мөгезләр чыгарып йөргән булсам, теге шәлегә барып. Күптән әллә кем булган булыр инде диген. Бәлки мин дә теге танда менә шулай уйлап чыгарып нәрсәләрдер, менә шулай була икән. Андый шундый әйберләрне мин яратмыйм. Яхшы, рәхмәт җавабың өчен. Җавабың булды, җавабыңны кабул иттек. Һәм инде менә шушы капкач астында нәрсә яшерелгәнен дә тамашачыларга күрсәтик инде. Син әйтәсең килә, бәлки моны ашавың әйбәтрәк булган булыр иде. Бер атна буе суыткычта яткан тавык муены иде бу. Ярата идеңме тавык муены? Мин шәхсән тавык муенын үлеп яратам. Юк, мин ашыйм, тавык муенын да ашыйм. Менә ашаган булсаң, бәлки үзеңә хәзер хейтерлар армиясе тудырмаганда булыр идең. Миңа барыбер бит. Миңа барыбер, миңа барыбер. Бәлки минем белән килешүчеләр армиясе күбрәк булыр да. Алай да булырга мөмкин. Монысын инде без тапшыру астында калдырылган комментарийлардан күрербез. Шуның белән тамамлыйк. Зур рәхмәт сиңа. Менә барыбер ашыйбыз инде. Ашыйбыз аны. Тапшыру беткәннән соң ашыйбыз аны. Бурычлары ниләре белән бөтенесе белән бергә. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты Рояз Фасихов иде. Тамашачыларга әйтәсе фикерләреңне җиткерер вакыт җиткәндер. Минем әйтәсем килә, мин иҗатымда да, тормышта да ихлас булырга тырыштым һәм тырышачакмын. Барлык тамашачыларыма минем иҗатымны сөюче яратучыларга бик зур рәхмәт. Бергә җырлашып яшик. Амин шулай булсын. Шуның белән шул тапшыруыбыз тәмам. Киләсе чыгарышларны көтеп торыгыз. Син әлеге тапшыру астында комментарий язып калдырдыңмы? Сау бул, милләт.